Дорогие, прекрасные наши татарские девушки, я хочу поздравить вас с праздником 8 марта, пожелать вам в первую очередь крепчайшего здоровья, чтобы все-все-все в жизни у вас складывалось. Вы наше украшение нашего штаба. Я очень рад, что вы все являетесь частью этого сообщества. Пожалуйста, приходите почаще. Мы вам очень рады. У нас в России большинство населения это женщины, 54%. И в связи с этим хочу поставить всех женщин, всех девушек, всех девочек с Международным женским днем, с 8 марта. Это очень важно заботиться о другом поле, потому что именно они продолжают наше поколение. Без женщин не было бы жизни, без женщин не было бы столько красоты в этом мире. И я считаю, что важно хранить эту красоту, и нам, мужчинам, важно заботиться и в этот день поздравить своих близких, своих родных, своих матерей, дочек, сестер, друзей, дальних родственников. Вот всех поздравляю с Международным женским днем. Кадерле безнең кызларыбыз, тәбриклим сезне киләсе бу бәйрәм белән. Шундый ук чәчәкчә цвести итеп торыгыз. Без бик шат сез безнең янда булганга, сезнең булу гына уже безнең кәефләрне күтәрә һәм кайчан да аурамагыз, бәхетле булыгыз, исән булыгыз. Девушки дорогие, поздравляем вас с 8 марта, с этим прекрасным днем. Будьте как цветы, радуйте нас, цветите, порхайте, будьте такими же прекрасными, сияющими. Ведь 8 марта это как раз-таки есть олицетворение всего прекрасного, когда цветет солнце, когда все начинает расцветать, и вы тоже нас радуете, радуете своими улыбками, радуете нас тем, что вы вообще в принципе есть и существуете. Спасибо большое вам, что вы есть в нашей жизни. Вы как лучик солнца, который пробиваете сквозь тучи и потом наводит такую прям вот красоту. Спасибо вам огромное. Кадерле хатын-кызлар, әбиләр, әниләр, апалар, сеңелләр, поздравляю вас с 8 марта, с Международным женским днем. Желаю вам счастья, огромного успеха, богатства в семье, богатства везде. Да и, в принципе, вы наши самые любимые, самые прекрасные и восхитительные, неповторимые женщины. Благодаря вам, в принципе, все мы и живем. 8 март хатын-кызлар көненә сезгә телим озын-озын гомер, зур-зур шатлык, хатын-кыз бәхете һәм шундый ук матур итеп калыгыз. Көннең яктылыгы кояшта, күкнең матурлыгы йолдызларда, җир йөзенең гүзәллеге хатын-кызларда. Сине шул җир йөзен бизәгән халыкара хатын-кызлар көне белән тәбриклим. Бәйрәмнең кайсы да кайсы да тәнгә җиңеллек, рәхәтлек, җанга ял алып килә. Шушы бәйрәм көне елмаеп баткан кояш матурлыгын, табигатьнең самимилеген өстәп, күңелеңә шатлык, тәнеңә сихәтлек, өеңә иминлек алып килсен. Хөрмәтле хатын-кызлар, без сезне бөтен Мәскәү, Казан, Татарстан һәм бөтен дөнья татар егетләреннән шушы зур олуг бәйрәм белән котлыйбыз. Сезгә, сезгә бөтен бөтен дөньяның рәхәтләрен, ике дөнья бәхетен, исәнлек, саулык һәм әлбәттә безнең зур мәхәббәтне телибез. Бәйрәм белән сезне шатлыклы һәм матур көннәр сезгә телибез. Бик зур рәхмәт сезгә барысы өчен дә. Дорогие девушки, поздравляю вас с 8 марта. В этот праздник желаю вам всего самого-самого наилучшего, здоровья, счастья, найти вторую половинку, а может быть и не половинку. Вот. Ну, в общем, всего того, что обычно желают. Тем, кто учится, желаю закрыть сессию, закончить обучение. В общем, всего вам самого-самого хорошего в вашей жизни. Я хочу пожелать вам, чтобы каждое утро для вас пели песни птицы. Пусть в магазине всегда будет нужное платье. Пусть вокруг вас будут мужчины, самые достойные, самые добрые. Пусть у вас всегда будет много здоровья, много позитива и много счастья, чтобы вы могли поделиться им с нами. И самое главное, будьте счастливы настолько, насколько вы даже не можете себе этого пожелать. Дорогие дамы, еще раз 8 марта. Кадерле кызлар, сезне бу халыкара бәйрәмегез белән котласым килә. Мин сезгә чын күңелдән бәхет, шатлык һәм озын гомер телим. Сез безнең йолдызларыбыз, шуңа күрә безне бик яратас, яратабыз. Исән-сау булыгыз. Кызлар, сезне тәбрик итәм. Сезнең байрамагыз белән, безнең обществодан приложение Никях Таймнан, чтобы бу елны, чтобы сезне кирәк бирергә иргә, чтобы яхшы гына үзегә табарга мужик, ничек әйтергә, ир. Поэтому давай, кызлар, үзегез инициативаны алыгыз. Малайлар әз калды, поэтому кызлар барям белән дә, давай быел пожеланиебыз үләнергә. Киле йөрегез татар штабка, монда үзегезгә табырбыз бик яхшы шәкертләр. Рәхмәтегез барям белән, кызлар. Поздравляю всех девочки в Москве и в России вообще. Желаю вам крепкого здоровья, счастья и много удачи в жизни. Яз, яз, яз килә, безгә мәхәббәт бирә, Яшь кызларның йөрәкләрен шәбәрәк тибәр тибә.